Biz alга таба атлыйбыз һәм тамашачыларыбызга имин көннәр теләп экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Мавлютова Әлфия Фәрит кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 50 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны газиз әнисе Наҗия апа. Апа сиңелләре Наилә, Галия, Нурия, Гөлнур, Дания гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Үз балаңа 50 яшь тулганда, ирексездән артка борылып гомер юлларыңны барлыйсың. Аларны барлап әкренләп картайылган икәнлекне аңлыйсың. Газиз кызымның бүген алтын юбилее. Сөекле балам 1972 елның 11 октябрендә Самара өлкәсе Микушкина авылында гаиләдә 6 кызым арасында икенчесе булып якты дөньяга аваз салды. Кіндік қаны тамган туфрак барыбер үзенә тарта дигәнне ишеткәнсездер. Безне дә ул чак туган ятларга тартты. Шуңа да Әлфиябез бары 5нче сыйныфта укыган чакта 1983 елда без зур Ширкли авылына күчеп кайттык. Тырыш кызыбыз мәктәпне тәмамлап, Кузнецк шәһәрендә ветеринар һөнәрен, аннары пешекче кондитер һөнәрендә үзләштерде. Әмма хезмәт юлын ул Кузнецк шәһәренең аяк кием тегү фабрикасында башлап җибәрде. 1990 елда кадерле киявем, хөрмәтле җизнәбез Мавлютов Кәбирне очратып матур гаиләләрен кырдылар. 1991 елны сөекле оныгым, сеңлебез Мәрьямыбыз туды. 1997 елны Алиябыз, 2013 елны Камилебыз тудылар. Вакыт тик кенә бер урында басып тормый дигәндәй. Инде Мәрьямыбыз үз гаиләсен кырып, әтиәнисенә 3 оныкларын бүләк итеп өлгерде. Әлфиябез безнең ягымлы, җаныбызны җылыткан, күңелебезне куандырган, йөрәгебезне тынычландырган балабыз. Алар алтау үссәләр дә, икенче булган кызым бик шаян, шук булып үсүе белән аерылып торды. Бала чактан ук олыны олы, кешене кеше итеп хөрмәтләп яшәргә өйрәнде. Кадерле, яраткан кызым, апабыз, сөекле сеңелебез. Шын күңелдән сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Балачак вакытына бер мизгелгә генә кайтасы да, бар дөнья мәшәкатьләрен онытып, бала чактагыча әниебезнең куенында иркәләнәсе. Бар иде ул матур чакларыбыз. Үсеп җитеп гаиләләребезне кырып өлгердек. Аллага шөкер, тормыш бәхете татып, бала аныкларыбызны үстереп яшибез. Жизни белән сезнең гаиләгезгә без сөенеп карыйбыз. Төрле яктан сездән үрнәк алып яшибез. Кадерлебез, шын күңелдән сиңа бетмәс төкәнмәс исәнлек, саулык, гаиләңдә бәрәкәт һәм эшеңдә уңышлар телибез. Бар хыялларың син теләгәнчә тормышка ашсын. Бәхет кәсәң гомердә дә кимемәсен. Бер-беребезнең кадерен белеп, еш кына кунакка әнкәйгә килеп гомер кичерсә идек. Апабызның гомер бәйрәме, без кунакка җыелдык. Аңа ихластан исәнлек, бәхет теләргә булдык. Яраткан ирең сиңа гел сөеп кенә карасын. Әгәр булса кайгыларың, алар җилдә таралсын. Шаулап чәчәк аткан сыман, йөзләрең балкып торсын. Гомерләрең матур җырдай тиез генә агылсын. Ел артыннан еллар уза, син һаман яшәле. Үзең теләгәнчә җаным, яшә дә яшә әле. Хөрмәтле Әлфия Фәритовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа, якын дусларың, вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма.
Сынап күліп узмаған бит, өткен yılların барында izlеген тапқан алтын қолларың секелтәсіз болмағандыр. Өткен yılların өзің әйбәт болғаш міне, бик көпі досыларың. Туған күнде зырлайбыз, шын көңелден құтлайбыз. Өтағы өмір қысқара деп мұңайма. Мәңгі яш бұл қарытайма. Бүгінгедей кел елмайсын, нұрлы езлерің, бәхітлер серпіп қарасын. Әр шақ көзлерің, туған күнлер қобатлансын. Тағын-тағында тілеклерні қабыл етіп, ал сені барысында. Туған күнде зырлайбыз, шын көңелден құтлайбыз. Өтағы өмір қысқара деп мұңайма. Мәңгі яш бол қарытайма. Туған күнде зырлайбыз, шын көңелден құтлайбыз. Өтағы өмір қысқара деп мұңайма. Мәңгі яш бол қарытайма. Өтағы өмір қысқара деп мұңайма. Мәңгі яш бол қарытайма. Мәңгі яш бол